Премьерлар хакында сүзебезне дәвам итәбез. Аларның тагын берсе бүген кич булачак. Тинчуринлар испан драматургы Федерико Гарсия Лорка әсәре буенча куелган спектакльне яңарталар. Моннан берничә ел элек тамашачыга нибары 2 тапкыр гына уйналган спектакльгә нинди үзгәрешләр кертелгән һәм башкаручылар үз геройларын ничек күзаллый. 8 ел дәврендә безнең йортның тәрәзәләреннән җил дә үтеп керә алмаячак. Бернардо Альба һәм аның 5 кызы тормышы турындагы тарих әлбәттә чит ил классикасын яратучыларга яхшы таныш. Ананың үз балаларына карата гадәти булмаган мәхәббәте фаҗигагә китерә. Бузык юлга бастырмас өчен үзенчә шулай саклавы шулай инде. Мин үземдә шулай бик каты ниләрдә үстем, бик каты дип инде мин үзем генә, чөнки мине ничектер әни нык ярата, ул мине гел менә саклап тотырга тырышты. Балаларын бәләдән саклап калу өчен ниндидер бер менә калпак астында тотарга тели бит ул балаларын. Хәерчеләргә бирмәс өчен, аларның тормышлары бәхетле, мул тормышта үтсен өчен. Студент чактан ук инде Лоркага гашык булып калган идем. Без ана булып Лорканың канлы туенда катнашкан идек. Без курсыбыз белән ул безнең диплом спектакле иде. Менә хәзер ниһаять Аллага шөкер, бәхет тагын бер кат елмайды. Кияүгә чыгар вакытлары узып. Шуңа карамастан, һаман синең курска бергәшеләр. Без диас ялгышмасам, 39 елдаңа. Менә күрәсең. 5 кызда 5 төрле холык. Алар инде күптән ир хатыны булырлык. Барсы да сөю сәгадәтле тормышта балалар үстереп яшәргә телиләр. Тик кырыс холыклы аналары куйган киртәләрне җимерергә көчләре җитми. Нибары төпчекләре генә каршылык күрсәтергә сәләтле. Ул үзен иркен тота һәм ул иң төпчеге буларак ул менә бу кануннарга ничектер менә каршы була, буйсынмый. Бик кыргый хисләр, табигый хисләр. Шул табигыйлыгы белән бәлки кыргыйдыр да. Ачыргаланган җанның шул бәхетне кулыннан ычкындырмас өчен ниндидер бер кыргыйлыкка килеп җитү дәрәҗәсидер ул. Бу кыз барысында күзәтеп йөри. Ул күп сүзле түгел. Барысында эшкә җыеп, аңлап, ниләр буласын иде. Бәлки алга таба белеп тә торадыр ул ничек бетәсен барысында. Һәм инде режиссер белән сөйләшкәнчә ул миңа әйтте, бәлки Бернардо Альба белән берәр хәл булса, син аның урынына кала торган кыз булачаксың дип. Менә шушы сүзләр миңа бик ярдәм итте. Шуңа күрә мин барысында карап, эшкә җыеп, бөтен хәлләрне тикшереп, бөтенесен күзәтеп йөри торган менә шундый бер кыз. Кешеләр ишетмәсен, кешеләр күрмәсен, кешеләр. Элегрәк ниләр булганы, кемнәр генә белеп бетергән. Без шундый яратып эшләдек бөтенебез бергә. Менә чын мәгънәсендә Бернардо Альбаның гаиләсенә әйләндек без бөтенебез. Эшкә киләбез, эшләргә дип һәм 100% бөтенебез эшләп кайтып китәбез. Менә шундый бер-беребез арасында ниндидер бер мөнәсәбәт урнашты. Аны инде атмосфера дип әйтәбез. Менә спектакльнең атмосферасы безнең менә шушы үзара, шушы гримеркларда яшәүебездән үк башлана. Бик рәхәт эшләдек. Шуңа күрә спектакль бездә бик әйбәт чыгар дип өметләнеп калабыз. Тинчуринлар беренче тамашаны матбугат хезмәткәрләренә уйнап күрсәттеләр. Әйткәнебезчә, бүген кич алар безне премьерага көтәләр.